Аның уникаль көчле, мелизмнарга бай тавышы, татар халык иҗатын тирәнтен белүе, борынгы татар җырларының бөтен тирәнлеген һәм эчтәлеген ачып бирергә ярдәм итә. Башкару осталыгы кабатланмас. Кара урман, Зиләйлүк, Тәфтилләү, Уел репертуарында 500ләп җыр. Актык 15 еллар тирәсендә без аның белән элемтәдә булдык. Аның белән без шулай Бөтендөнья татар конгрессы буенча дин мәсьәләләрендә шундый утырышлар булганда, җыелулар булганда, ашлар булганда аны әлбәттә чакыра иде. Ул шул вакытта безгә үзенең истәлекләрен сөйләгәндә, аның менә шундый ниндидер юморной булганында без аны һәрвакыт хәзер дә искә төшерәбез. Татар сәхнәсенең алласы иде. Без аның җырлары астында үстек. Мин үземнән белгәннән бирле Илһам Шакировның җырлауларын тыңлап үстем. Нинди дә бер яңа җыр җырласа, без аны апалар белән утырып кинәт өйрәнә идек җырларын. Аның кебек җырчылар бик сирәк туалардыр дим мин. Илһам Шакиров актив концерт эшчәнлеге алып барды. Россия шәһәрләре һәм ерак чит илләргә гастрольләргә йөрде. Аның исеме дөнья буйлап сибелеп яшәгән барлык татарларны берләштерде. Мин үзем 35 ел чит җирләрдә яшәдем. Без татарлар, шул читләрдә яшәгән татарлар барысы да Илһам абый Шакировның җырларын бик яратып, уважайтып, без аны уважайтып җырлыйдык. Идел буе кайнары, анарысын ромашкалар дигән җырларын. Ул үзе үлде, җырлары аның гел безнең күңелдә калачак. Илһам Шакиров репертуарында рус, казах, үзбәк һәм башка милләтләр җырлары да бар иде. Минем үземнең кичкенәдән җырчы буласым килә иде, менә хыялым шундый иде. Шуның эчендә инде мин Илһам Шакировның иҗаты белән бик якын таныш. Аның күп җырларын беләм, ятлап, гел битендә җырлап йөри идем. Илһам Шакировны дөресен әйткәндә бөтен җырчылар белән чагыштырырлык та түгел. Әле аның кебек җырчы минемчә Татарстанда ул бик зак булмас. Аның әле менә Адәм һәм Хава дигән телепередачасын күрсәтәләр. 3нче көн кичелән, шул мәрхүм булган көнне. Анарга халык мин анарга алай игътибар итмәгән идем, шул сорауларга җавапларын тыңлагач, аның нинди чынлап та тормыш үткән, аның тормышында нинди нәтиҗәләре булган, шул сорауларга матур иттереп, дөрес иттереп, кайдыр ниндидер сәяси сорауларга да шулай җавап бирүләрдә аның мин аны дип уйламадым. Әлбәттә без инде кызганыч кешеләрне югалткач кына аларның искә төшерә башлыйбыз инде. Нәрсә әйтәсе килә, менә biz инде исәннәрнең кадерен белеп, бер-беребезне хөрмәт итеп, үлгәннәрнең каберен белеп яшәргә насыйп итсен иде. Бүген татарның легендар улы Илһам Шакиров Казанның иске татар зиратында җирләнде. Үзе мәңгелеккә китте. Җырлары исә халык күңелендә мәңгелеккә калды.